Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Атауллин Риваль Ринат улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Эльмира Касимовна, кызы Азалия, улы Адель, Булатовлар гаиләсе, әбисе Сания Шикоровна, бабасы Максут Исламович, әтисе Ринат абый, әнисе Суфия апа, туганнары Мансуровлар, Еникеевлар һәм Гафуровлар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең улыбыз гаиләдә көтеп алынган беренче балабыз булып 35 ел элек дөньяга үз авазын салды. Балабыз картлык көнебезгә якты өметебез дә, нәсел дәвамчыбыз да буларак бәхет тудырды. Башлап мәктәпне, аннары Ульяновск дәүләт университетын тәмамлады. Бүгенге көндә ул Иске Кулатка бистәсенең янгын сөндерү бүлегендә намуслы килеш хезмәт итә. Балабыз безнең йөзебезгә бер генә көндә кызыллык китермәде. Шөкер Аллага, 2007 елны үз мәхәббәте, киленебез Эльмираны ажратып, матур гаилә кордылар һәм безгә 2 алтындай оныкларыбызны бүләк иттеләр. Бәхетемә туган газиз балам, иң кадерле улым, Ривалем, бүген матур гомер бәйрәмеңдә теләп китәр идем җир нурын. Син тугаштан сөеп кулга алдым, бәхет юрап үптем битеңнән. Бүген менә тулы ир ат инде, кышып китим әйдә иңеңнән. Булырсың дип миңа таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт балам, ышанычларымны акладың син гомер юлында. Теләкләрне шынга ашыра алдың, үсеп җиткәч иркә кулымда. Кадерлем, инде 14 ел без синең белән гаилә корып яши башлавыбызга тулды. Бер-беребезгә карата булган мәхәббәтебез шул кадәр көчле ки, берәр сәгать тавышларыбызны ишетмичә торсак, күңел әллә ничек юксына. Яратканым, алда безне бик озын тормыш юлы көтә. Икәү бергә булган бар киртәләрне дә җиңеп чыгып, бер-беребезне аңлашып яшәргә язсын иде. Гомере буе син минем таянышым, ә мин синең юанышың булыйм. Бер күрүдән үк аңладым, син ышанычлы кеше икәнеңне. Чөнки синең әйткән сүзең эшләгән эшең белән туры килде. Кадерлем, ихластан котлыйм сине матур туган көнең белән. Телим үзеңә кырыштай нык сәламәтлек, бәхетле гомер. Бар койган максатларыңа да ирешә ал, ә мин сиңа һәр чак ярдәм итәчәкмен. Ак кошларның мәхәббәтен кемнәргә бирә икән? Тигез һәм өлфәт мәхәббәт кемнәргә тия икән? Бәхетлеләр татыяны, без дә берсе шуларның, Хак Тәгалә насыйп кылган бергә үтү юлларны. Ниләр булды моңа диеп, карап торма аптырап. Котлыйм сине шын йөрәктән, тавышларым калтырап. Калтырауның сәбәпләре ихлас сөюләр генә. Мине аңламаслар бары тик сөймәгәннәр генә. Шуңа кабул итсин миннән иң матур изге теләк. Яратуымны белдергән җыр булыр сиңа бүләк. Хөрмәтле Риваль Ринатович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да гаиләгезнең ышанычын аклап яшәвегезне телим. Бәхетле булыгыз.